Арыслан Мүбәрәков исемендәге Сибай дәүләт башкорт драма театры республикабызда бай тарихлы, бай традициялы, үз йөзе, үзе тамашасыһы булган милли, үзенчәлекле театрларның береһе. Театр 1931 елның июнь айында Стәрлетамак калаһында икенче профессиональ башкорт театры булып асыла. Уны оештыру өчен күренекле режиссер, педагог Мәкәрим Мәһдиевтің укучылары эшкә ибәрелә. Баш режиссер һәм художество итәкчесе вазифаһына Арыслан Мүбәрәков тәгаенләнә. 1932 елда республика хөкүмәтенең махсус карары менән театр Баймак калаһына, 1957 елның октябрендә Сибай калаһының сәнгать, төзелеш, транспорт үзәге икәнен исәпкә алып, театр Таусылар калаһы Сибайга күчерелә. 1961 елның сентябрендә театрның 60 еллык юбилей тантанаһында Башкортстан министрлар советы карары менән театрга тәүге художество итәкчесе, СССРның халык артисты Арыслан Мүбәрәков исеме бирелә. Сибай театры традицияларга тугры театр. Унда башкорт халкының мәдәнияте, моңы, таза теле, саф килеш саклануын дәвам итә. Бүген ул зур, бердәм, токлангыс иҗади коллектив. Башкортстаныбызның горурлыгы, Урал аръягының йөзек кашы, рухи Мәккәһе булып, башкорт сәнгате күгендә якты йондыздай балкый.